Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясендә Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ветераннар хөрмәткә лаек. Буа районында утны суны кичкән сугыш ветераннарын зурладылар. Каһарман шагыйрь истәлегенә Муса Җәлилгә багышлап Муса Майбит дигән документаль спектакль куелды. Халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов онлайн очрашу үткәрде. Россия Дәүләт Думасына Татарстаннан сайланган депутат Илдар Гыйлметдинов республика халкы белән онлайн очрашу үткәрде. Үзара аралашу Бердәм Россия партиясенең җәмәгатьчелекне кабул итү бүлмәсендә узды. Сораулар да күп төрле иде. Безнең халыкны төрле мәсьәләләр кызыксындыра. Әлбәттә, безнең өчен, депутатлар өчен кичкенә генә дә сорау, яки зур гына сорау, авырмы, җиңелме андый сораулар дип карамыйбыз, бүтән сорауларны эшкә алабыз. Безнең өчен һәрбер безнең сайлаучының сүзе әһәмиятле, һәм без мөмкин булган кадәр үзебезнең бергәләп район, республика министрлыклары белән бу мәсьәләләрне безгә хәл итәргә кирәк. Яшел Үзән районында яшәүче берәүне йортында озак вакытлар су булмау борчый. Икенче берәү район басмаларына язылу проблемасын күтәреп чыкты. Илдар Гыйлметдинов мөрәҗәгать иткән һәркемгә ярдәм итәргә шандырды. Дәүләт Думасы депутаты шулай ук төрле сәбәпләр белән торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре, шул исәптән җылылык һәм электр өчен түләүгә ташламалар алмаган авыл укытучыларына да ярдәм итәргә ниятли. Кешеләрне ике теллелек, элмә такталарны татар һәм рус телләрендә язу мәсьәләсе дә кызыксындыра. Бер иптәш кызыксынды, бу безнең ике дәүләт телендә аңлатмаларның булуы кирәк дип, урамнар анда, исемнәр, мин әлбәттә аңлатырга тырыштым. Безнең зур комиссия эшли, әлбәттә без рус һәм татарчага тәрҗемә иткән, безнең ике дәүләт теле буларак тәрҗемә иткән исемнәр, алар аңлашылырга тиеш, русларга да, татарларга да тәңгәл булырга тиеш. Хәзер эфирда парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра. Исәнмесез. Фәрит Мөхәммәтшин төбәкләр тарафыннан Россия президенты юлламасын гамәлгә ашыруның нәтиҗәле һәм ышанычлы механизмын эшләргә кирәк дип саный. Россия парламентаризмы көнендә дәүләт советы рәисе традиция буенча Санкт-Петербургта закон чыгаручылар советы утырышында катнашты. Моннан 115 ел элек 27 апрельдә Төньяк башкаланың Таврический сараенда беренче дәүләт думасы утырышы булган. Россия парламентаризмы көнендә Владимир Путинның закон чыгаручылар советы әгъзалары белән очрашуы инде традициягә әйләнде. Ил президенты федераль җыенга юлламаны тормышка ашыру һәм дәүләт думасына депутатлар сайлауга әзерлек мәсьәләләренә игътибарны юнәлтте. Прошу вести конкурентную борьбу, уважая всех своих оппонентов. Честно, прозрачно и в строгом соответствии с нормами закона и политической этики. Россия здесь должна показывать хороший пример другим. Федераль җыенга юллама турында сөйләгәндә Владимир Путин дәүләт думасы һәм төбәк закон чыгару җыеннары парламентарийлары документларны гамәлгә ашыруга җаваплы карарлар дигән ышаныч белдерде. Закон чыгаручылар советы эшендә Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Ул төбәкләрдә президент юлламасының нигезләмәләрен гамәлгә ашыруның нәтиҗәле һәм ышанычлы механизмын эшләү зарурлыгына игътибар итте. Чөнки дәүләт башлыгы бурычларының күп өлеше ил субъектлары үсеше мәсьәләләренә кагыла. Мы должны раньше, чем федеральный центр, проанализировать всю эту ситуацию и все пункты послания президента. Они у меня на руках. В одной таблице 66 поручений полностью касаются регионов. Первично наша работа. Татарстан уже все посчитал и правильно сделал. И когда все говорят, ну вот, Татарстан так развивается, потому что
эффективная региональная команда. Дәүләт Думасыннан тагын бер репортаж. 1 сентябрьгә Татарстан мәктәпләрендә 900-гә якын шахмат зонасы ачыла. Алар Мәгариф илкүләм проекты ярдәмендә укучыларның һәр яклап үсеше өчен оештырыла. Моны танылган халыкара гроссмейстер Анатолий Карпов бәяләде инде. Республикабызда күп тапкырлар булган Олимпия чемпионы танылган хоккейчы Владислав Третьяк безгә биргән интервьюда Европа илләренең күп кенә төбәкләре көнләшерлек статистика соннарын китерде. Дәүләт Думасында очрашуда спорт осталарының фикерләре белән кызыксындык. В этой программе Татарстан на одном из первых мест, на лидирующих позициях, и уже давно ведет программы. Но вообще-то основу шахматного движения заложил еще Рашид Гибятович Нижмеддинов. Уникальный совершенно был человек и единственный в истории международный гроссмейстер по шахматам и по шашкам. Үзенең устазы Казан шахмат мәктәбенә нигез салучы Рәшид Нәҗметдиновны искә алып Анатолий Карпов Татарстанның шахмат тарихы күптәннән башланды дип бәяләде. 90-нчы еллардан әлеге спорт төрен республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев хуплады. Дөнья күләмендә Алисия Галләмова кебек шахматчы танылды. Тәтештәге беренче мәктәпнең шахмат зонасы кече һәм өлкән сыйныф укучыларының яраткан урыны. Биредә күп кенә турнирлар уза, һәркем осталыгын камилләштерергә омтыла. Казан университетының Алабугадагы филиалы мәктәбенең шахмат зонасына да яратып йөриләр. Һәр тәнәфестә һәм дәресләрдән соң шахмат такталары янында яшь гроссмейстерларны очратырга мөмкин. Владислав Третьяк та Татарстанда спортның даими үсеше турында сөйләде. Дөньяда иң танылган хоккейчыларның берсе СССР җыелма командасының легендар капкачысы берничә тапкыр республикада булды. Боз сарайларын, спорт комплексларын ачуда катнашты. Что Татарстан действительно депутат хороший. И вообще мне очень нравится, когда я приезжаю в Татарстан, потому что очень гостеприимные, деловые люди. И я хочу сказать, что не даром, значит, на душу населения в Европе нет ни одной страны по количеству спортивных объектов на население. Это еще раз говорит, что, значит, руководство Татарстана, оно заботится о людях. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Бүгенгә сау булыгыз. Бүген Рамазан айының 22-нче көне ел сайын уздырыла торган республика ифтары быел 11 май көнне Казан Экспо халыкара күргәзмәләр залында уздырыла. Аның ни рәвешле оештырылачагы турында мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин тәфсиләбрәк журналистлар ифтарында сөйләде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Татарстан мөселманнары диния нәзарәте журналистларны ифтарга җыйды. Мөфтият ифтар табынына дәүләт карамагындагы һәм шәхси гаммәви чараларда ислам темасына язучы каләм әһелләрен һәм республика медиасы җитәкчеләрен чакыра. Без инде ел дәвамында Аллаһ Тәгаланың кушканнарын үтәргә тырышып, тыелганнардан тыелга тырышып, үзебезнең хәлебездән килгәнчә үз вазифабызны иман белән башкарырга тырышабыз, үзебезнең булган Аллаһ Тәгалә биргән сәләтебез белән. Һәм инде шуңа менә бер бәя дип саныйм инде мен безнең мөфтиебез белән аралашып, үзара каләм әһелләре бергә укыган, бергә эшләүче кем газетта, кем телевидениедә, кем радиода аралашып, хәл-әхвал белеп, дөрестән дә шушы изге Рамазанда күрешү, бергә теләк теләү, бергә Коръән уку, бергә намаз уку, ул инде безгә бирелгән иң зур бәхетләрнең берсе дип саныйм. Быелгы ифтар мәҗлесендә кайбер үзгәрешләр дә булды. Беренчедән төрле социаль челтәрләрдә язучы блогерлар катнашты, икенчедән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин республика ифтарын үткәрүгә ачыклык кертеп, журналистлар сорауларына җавап бирде. Бердәмлек иң мөһим әйбер безнең өчен. Кызганычка каршы без күп кешене җыя алмыйбыз. Быел 5000 кеше генә була. Стадионнан да 5000 теге порция ланчбокс таркалачак. Аннан соң ул бик кызык безнең президентыбыз да шул ук ризыкны ашый, җитәкчеләребез, журналистларыбыз, хәзрәтләребез бергә бердәм ифтар ашасак ул бик күңелле. Журналистлар республика ифтары белән бәйле сорауларын төп оештыручылар буларак Радик Миңнәхмәтов һәм Радик Абдрахмановка да бирде. Что касается продуктов по... Оештыручылар әйтүенчә, республика ифтары 10 миллион сумга төшә. Бу һәр кешегә 500 сумлык ризык җыелмасы әзерләнә дигән сүз. Журналистларны ифтар үткәрү урыны ерак булу сәбәпле анда баруны оештыру мәсьәләләре дә кызыксындырды. Ифтарга бару өчен махсус трансфер каралмаган. Анда һәр кеше я үз машинасында, яки аэропортка йөри торган электричка белән бара. Biz biten hәзер олы буын журналистлары мөфтиләрне күрергә туры килде.
Мен шуны әйтәсем килә, менә Альфред белән дә сөйләшкәндә, мондый мөфтинең булганы юк әле дигез. Каләм әһелләре ифтарында ураза тотуга бәйле гамәлләрдән тыш нәзарәтнең бердәмлек медале һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Бүләкләнүчләр арасында хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе продюсеры Илмира Исмагыйлова да бар иде. Исмагыйлова Илмира Илдар кызы бүләкләнә. Авыз ачып, җәмәгать белән акшам намазын укыганнан соң, ифтар мәҗлесен алып баручы журналистларның дини белемнәрен тикшерүгә багышланган интерактив викторин үткәрде. Бик тә күңелле очрашу, чыннан да миңа калса әлеге очрашуга күңелләрендә бераз гына иманы йоткысы булган журналистлар килә торгандыр инде. Һәм чыннан да дини темага формаль яктан түгел, чыннан да күңеле белән якын булган кешеләр килә. Диния нәзарәтенең тантана дип аталган ресторанда тантаналы рәвештә ифтар мәҗлесен уздыруы ниндидер өстәмә максатлар белән бәйле түгел ди оештыручылар. Бу мөфтиятнең журналистларга карата илтифаты. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Рамазан айына багышланган темабыз дәвам итә. Чебоксар бистәсе халкы беренче азанны моннан 10 ел элек ишеткән иде. 2011 елда ачылган мәчет бүген ни хәлдә? Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Чебоксар бистәсенең иң биек җиренә салынган әлеге иман йорты Мөгаллим Шәриф исемен йөртә. Bu мәчетне төзегәндә әлбәттә монда яшәүче мөселман татарлар кеше белән төзелде. Башлап җөрүче безнең якташыбыз Мар Шәриф Алиев булды. Мәчеткә генә түгел, гомумән, Чебоксар бистәсенә яңа сулыш өрүчеләрнең берсе дә әле ул Марс Алиев. Беренче мәчет төзелде, аның тирәсенә менә татар кешеләре җыелдылар да, менә шулай итеп матур бергәләп мәчет булдырганнан соң Чебоксарда 60% бегин татар кешеләре яшәп тора. Эник әшем шушындый изге эшне башкарып чыкканга әле дә сөйнеп туя алмыйм. Шөкер, бала вакыттан ислам тәрбиясе алып үстек ди Султан Алиев. Ислам дине аерылып тора бөтен яктан. Тәртипле тормышта эшләү, ашау, уку барсы да тәртипле. Бик файдалы дим инде. Белгечләр фикеренчә, ислам ул бер яктан дин булса, икенче яктан яшәү рәвеше. Әлбәттә, әгәр дә чын мәгънәсендә динебез яшәү рәвеше булса, халык бөтенләй башкача була. Аның эшчәнлеге дә, аның акыл йөртүе дә, аның кешегә бер-берсенә карашы да бөтенләй башка була. Шуның өчен әлбәттә менә шушы дингә кайту ул иң беренче урында булырга тиеш. Яшьләр иң беренче менә әле мин шуңа күреп торам, яшьләр дингә тартыла. Мәчетләрдә шактый күп яшьләр. Һәм инде бу нәрсә турында сөйлим, менә халык яңа буын өлгерә, менә шушы мөселман булып өлгерә. Әгәр дә шушы эш менә шушы рәвештә дәвам итсә, ул татарның мәңгелеге дигән сүз. Әгәр дә шушы дингә кайтып, шушы дин белән аңа таянып яши башласа, татар мәңгелек халык һәм мисалы милләт була, һич шиксез. Иман йорты ачылгач бистәбезгә нур керде ди Мөгаллим Шәриф мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт. Мәчетебез бик күркәм, халык менә шулай монда җума көннәрендә иле намазларына җыела инде, гыйбадәт кылалар Аллаһ Тәгаләгә. Бик әйбәтләп Корбан гаетләрендә уздырабыз, ураза бәйрәмнәрендә уздырабыз. Менә бүген бездә бик зур мәҗлес, ифтар мәҗлесе. Авыз ачтыру мәҗлесен буай якташлык җәмгыяте оештырырга ниятләгән. Бу традиция, бу бәйрәм инде безнең ел саен уздырыла ул. Бүген инде менә якташлар җәмгыятенең оешмасының инициативасы белән бу мәчеттә ифтар мәҗлесе уза. Якташлык җәмгыятенең төп максаты да оешканда һәм инде шулай эшләгәндә дә шулай килеп чыкты. Ул бер-берен белән аралашу. Менә ул безгә бер яктан без үзебезнең йолаларны, дини йолаларыбызны кабул итеп үтәсәк, икенче яктан бер-беребез белән очрашу. Рамазан айында төрле иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт оешмаларының күмәк ифтарлар уздыруы гадәткә әверелеп бара. Бу якташлык җәмгыяте ифтары да шуның бер үрнәге. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хәзер бөек җиңүгә үзләреннән зур өлеш керткән ветераннарыбыз турында.
Жиңү бәйрәме алдыннан Буа районында утны суны кишкен соғыш ветераннарына озық түлек жиылмалары бүләкләр тапшырдылар. Соғыш ветераннары Рәуф Төхфәтуллин белән Гариф Сафиуллинга бүләкләрне район башлыгы Рәнис Камәрдинов тапшырды. Жиңү көне алдыннан Бейек Ватан соғышы ветераннары янына барып, хәл әхвәлләрен белешү күркәм традицияга әверелде. Орден медальләр белән тулы парад костюмы. 101 яшьлек Рәуф Төхфәтуллин бүген дә егетләр кебек әле. Ветеран ялгыз яши, барысын да үзе булдыра. Гомере гел авыр сынаулардан торган мәктәптән ветеран шулай күнеккән инде. Сколько вам лет? Страшно сказать. 101, 6 месяцев. Рәуф Төхфәтуллин узган гасырның 39 елында Буадагы Вахитов исемендәге мәктәпне тәмамлауга армиягә чакырыла. Белоруссиядә хезмәт итә. Сугыш башлангач танкист булып, фронтның алгы сызыгына китә. Дошман белән зур бәрелешләрдә катнаша. Соңгысында аның танкына дошман снаряды эләгә, исән кала. Төрнәкләнеп чыккач, аны танкларны ремонтлау буенча взвод командиры итеп бирелделәр. Надо сказать, что не так просто. Армиядә хезмәт итүдә дошманнарга каршы сугышу да җиңел булмады. Танк батыла калса, төннәр буе йокламыйча төзәтергә туры килде. Җиңүне якынайту өчен көне-төне тырыштык. Гариф ага Сафиуллин да район башлыгы кулыннан бүләк калды. Фронтка ул 14 яшендә чакырыла. Разведчик булып хезмәт итә, берничә тапкыр яралана. Җиңү турындагы шатлыклы хәбәр аңа Прагада килеп ирешә. Сугыш ветераннарына бүләкләр һәм азык-төлек җыелмаларын тапшыру Буада традициягә әйләнгән күркәм гадәт. Республикадан азык-төлек җыелмалары һәм районнан бүләкләр тапшырыла. В честь 76-й годовщины Великой Отечественной войны Бейек җиңүнең 76 еллыгы уңаеннан Республика президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән ветераннарга бүләкләр тапшырабыз. Районда бүгенге көндә 18 ветеран яши, аларның тол калган хатыннары 100-дән артык. Район хакимияте исеменнән дә аларга бүләкләр бирәбез. Районда җиңү көнен бәйрәм итүгә дә актив әзерлек алып барыла. Бәйрәм традиция буенча шәһәрнең үзәк мәйданында узачак. Фанис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Быел Муса Жәлилнең тууына 115 ел тулды. Юбилей елы уңайыннан Қалеп җыйыны Муса Жәлил иҗатына яңаша якын килергә булган. Алар Муса Моабит милли каһарман турында документаль спектакль эшләгән. Спектакль 10 май көнне Кариев театрында күрсәтелә. Шул уңайдан Бейек Ватан сугышы музеенда матбугат очрашуы узды. Тулырак хәбәрчеләребез репортажында. Муса Жәлилнең шигырьләренә шактый җырлар язылган булса да, әлеге спектакльдә шагыйрьнең Яулык һәм Төрмәдә төш дигән шигырьләренә яшь композитор Миләүшә Хәйруллина яңа көйләр дә иҗат иткән. Алар Муса Жәлил иҗатына яңа сулыш кертәчәк. Шулай ук спектакльдә шагыйрьнең әнисе Рәхимә Жәлилованың балаларына багышлап язылган мөнәҗәте бишек җыры форматында яңгырашала. Бейек Ватан сугышы белән бәйле безнең каһарманнар белән бәйле тарихны монда килеп күрергә, белергә тиешләр. Без үзебездә күргәзмәләр эшлибез, спектакльләр алдыннан яки ниндидер чаралар алдыннан музейга безнең артистларыбыз, ягъни шундый матур иҗади бер энергия алмашы бара. Спектакльнең режиссеры Алексей Шитиков белдерүенчә, геройның милләте юк, аның язмышын, батырлыгын музыка, бию, шигърият аша башкалар белән уртаклашу. Һәр яңа проект, яңа спектакль, бу яңа команда, яңа кешеләр, минем өчен монда яңа тема. Тамашадагы балачак, мәхәббәт, язмыш, үлем, булар барысы һәммәбезгә дә таныш. Җәлил белән гади кеше буларак танышу яшь булу өчен аеруча мөһим. Аның турында ничектер спектакльгә әзерләнгән вакытта шундый кызык материаллар таптык. Аның туганнары, дуслары аның нинди булганын сөйлиләр. Ул иртән зарядка ясап торган булган, йөгерә торган булган, кыш көне бетмәй Яңтан калып, инде лыжда шуа торган булган, шундый ничектер бик күтәрелгән шәхес безнең кебек булган бит, ул да бит шулай бу җирдә, бу шәһәрдә йөргән дип уйлыйсың да, ничектер күңелле булып китә. Җиңү көнен искә алган көннәрдә без каһарманлыкның нинди бәрабәргә яуланганын онытмасак иде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Ә хәзер игътибарыгызга бер игълан тәкъдим итәбез. Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы президиумы 2021 елның 8 майында Татарстан Республикасы Шүпрәле районының Иске Шаймырза авылында 1966 елны мәктәпне тәмамлаучыларның очрашуын уздыра. Шарада 1966 елны мәктәпне тәмамлаучыларның 55 еллыгын билгеләү, Кыңгыраулы мәктәп еллары китабын тәкъдим итү һәм мәдәни программа көтелә. Очрашу сәгать 11-дә башлана. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Идел һәм Шулман елгаларында навигация сезоны ачылуын бакчачылар да, туристлар да көтеп алды. 2 палубалы теплоход пассажирлар йөртү һәм экскурсиялар өчен файдаланыла. Судның торышын даими тикшереп торалар. Ремонт бригадасы формалашкан. Хәрәкәт вакытында двигательләр өчен контрольдә тоталар, ягулык һәм суны тикшерәләр. Узган ел елга спорты 300 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәткән. Быел пассажирлар санын арттырырга әзерләнәләр. Суднылар график буенча көн сайын Югарысланга, Бакча һәм Ташевка бистәләренә кадәр бара. Билет бәяләре узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәгән. Кассада билетны бары акчага гына саталар. Планда билетларны онлайн сатуны башлап җибәрү, карта белән дә түләүгә күчү. Теплоходларны ремонтладык, мотор теплоходлар жери башлый. Бик күп сырай кеше экскурсионный прогулкаларны, шуларны хәтерлебез ясарга быел. Ремонтларны бардылар, теплоходларны, Аллага шөкер, бөтен тикшерән кешеләр, тикшерән организациялар тикшерделәр, карадылар, документлар бар. Республикада Туган Татарстаным дигән видео чакырулар конкурсы башлана. Конкурста 1-11 сыйныф укучылары катнаша ала. Алар республика авылларына, шәһәрләргә, районнарга килергә чакырып, видеороликлар әзерләргә тиеш. Конкурс TikTok популяр платформасында 2 этапта уза. 9 номинация билгеләнгән. Төп максат яшьләрнең сәнгать иҗатын үстерү. Укучыларның хезмәтләрен махсус жюри бәяли. Гаризалар 30 апрельдән кабул ителә. Җиңүчеләр Алабуга дәүләт музей тыюлыгына бушлай бару мөмкинлеге ала. Аларның исемнәре май ахырында билгеле булачак. Татарстан яңалыкларын татар матбугатына багышланган күзәтү белән дәвам итәбез. Тулырак мәгълүматны журналист Миңназыйм Сәфәров җиткерә. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Май айындагы тоташ ялларны күз алдында тотып, Ватан Татарстан газетасы беренче битенә үк ялкынсыз ял дигән язма урнаштырган. Ялны беренче чиратта шашлык кыздыру яки табигатка чыгып шулпап пешерү дип күзаллаучыларның исенә төшерәбез. Быелның 1 гыйнварыннан бу уңайдан яңа кагыйдәләр кертелде. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузучы гражданнарга штраф күләме 2 арткан. Хәзер ул 4000 сум тәшкил итә. Әгәр учактан киткән янгын, Алла сакласын, урманга каба калса, гаеплене 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә яки 200 меңнән алып 400 мең сумга кадәр штраф салырга мөмкиннәр. Алла сакласын дисәк дә, ул сакланганлыгына саклый. Кыскасы, Рамазанга туры килгән май бәйрәмнәрендә ураза тотуын күпкә хәерлерәк булып чыга. Бәйрәм көннәрендә кызыксынып укырлык язмалар Ватан Татарстан газетасында шактый ук. Җидегән Чишмә җырының тарихы һәм аның көй авторы Сара ханым Садыкова турындагы язма күпләрнең күңеленә хуш килеп кенә калмыйча, шактый кызыклы мәгълүмат та бирер. Телевизор караучылар өчен элек Яңа гасыр телеканалында яңалыклар тапшыруын алып барган Эльмира Исрафилова белән әңгәмәдә кызыклы булыр дип саныйм. Татарстан яшьләр газетасында публицист һәм язучы Рафик Шәрәфиевның "Яз, ниләрең белән килдең" дигән язмасын укысаң, бүгенге дөньяның кайсы тарафка таба баруы турында уйлана башлыйсың. Ә уйланырга кирәк. Бөтен нәрсәне дә акча гына салып яшәргә өйрәнүнең начар яклары күбәеп китте. Әнә Шәһри Казан газетасы да замана китереп чыгарган шул проблеманы күтәреп карарга булган. Хатын-кыз иратка караганда күбрәк акча эшләсә, ни эшләргә? Болай да еш кына икенче планга калган ирләргә хатыннарының үзләреннән күбрәк акча эшләве белән килешергәме, юкмы? Килешкәндә дә, килешмәгәндә дә мондай шартларда гаилә таркалу куркынычы туа икән. Акчаның беренче планга чыгуына замана гына түгел, без кешеләр үзебездә гаепле. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям өйләнгән вакытында үзе булачак хатынына караганда акчаны азрак эшләгән икән. Хәтта үзенең кәләшенә ялланып эшли торган булган. Ләкин бу аларның мәхәббәтенә зыян салмаган. Беренче планга акча түгел, кешелек сыйфаты чыккан гаиләләр генә бәхетле була икән нытмаска чакыра газета хәбәрчесе бу язмасында Шәһри Казан газетасында. Бу газетада әлеге язмадан башка да язмалар, бер тында укырлык язмалар җитәрлек. Шуларның берсе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе танылган артист һәм композитор Алмаз Хамзин белән әңгәмә.
Білімлі, талантлы, шул ук вакытта татар телле һәм татар жанлы балаларны ничек үстерергә дигән сорауга җавап эзләгән кешеләргә бу язма бер илге була алыр иде. Тормыш безнең алга көтелмәгән авырлыклар чыгарып куя. Шул рәвешле безне сыный. Андый чакта сыгылып төшмәс өчен тормыш белән бер дулкында баручы татар матбугатыннан аерылмаска гына кирәк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.